Дамира, сиңа сұрауым бар. Бик ауыр сұрау болды бұл. Менә шулай әлегә ҡәнәғәт. Театрда. Театрда, әйе. Яра, ничек дип әйтим? Қадірлі тамашачыларыбыз, сезнең игътибарыгызга Нур театрының яңа проектын тәкъдим итәбез. Сұрауым бар дип аталган әңгәмәләр сериясын кабул итеп алыгыз. Һәм бүгенге кунагым Башкортстанның һәм Татарстанның атказанган артисткасы, җырчы Дамира Сәйтова. Исәнмесез? Саумысыз? Дамира, сәлам. Сәлам. Дамира, сиңа сұрауым бар. Иң башлап җибәрик әле, хәлләрең ничек? Хәлләрем Аллаға шөкер, бик әйбәт, рәхмәт. Дамира, бүгенге көндә син нәрсә өстендә эшлисең? Мин күреп калдым күз кырые белән. Ниндидер репетиция бара? Театрда. Театрда, әйе. Әлбәттә, театрда эш туктап тормый бит инде ул. Әле яңа гына премьерабыз чыкты бит Айгөл иле. Ул чыкканнан соң без әле ял иттекме, юкмы, инде менә икенче спектакль башланды, Аллаға шөкер. Тилеләр дип аталган спектакльгә тотындык әле Аллаға тапшырып. Яңгышмасам, бу яңа елга безнең тамашачылар өчен бер бүләк булачак, әйме? Алла берсе, әйе, аның Яңа ел хатын-кызлар өчен яңа ел әкияте дип бирә яңгышмасам, баш режиссерыбыз Байрас Надымович. Әйе, чынлап та шулай дип әйтергә дә була, чөнки аның сюжеты буенча да яңа ел темасы күтәрелә, яңа ел алдыннан булган шушындый бер маҗаралы хәлләр турында дип кенә әйтсәк тә дөрес була торгандыр. Кызык. Көтәбез инде алай булгач. Декабрь айлары җиткән шулай бит. Әйе. Дамира, сөйләле менә, мин синең турда күп кенә мәгълүмат белгән кебекмен, тик шулай да бер нәрсәне синнән сораганым юк. Ничек актриса булып киттең син? Бу синең балачактан, менә мин үскәч актриса булам дигән бер теләгең идеме соң? Әллә язмыш кушуы булдымы соң? Балачак теләгем дип әйтсәм дә алдашу булмас мөгаен, чөнки балачакта без үзем дә бик шундый иҗади гаиләдә туып үскән, иҗади дип әйтү дөрес түгелдер, музыкаль гаилә дип әйтергә кирәктер, чөнки әти-әнием алар үзләре артист булмасалар да бик матур җырладылар, гармунда уйнадылар, шуңа күрә менә шушындый гаиләдә үскәннән соң да инде безне бәләкәй чактагы концертлар күрсәттерә торганнар иде бит инде һәрвакыт. Ул заманда бигрәк тә шулай балалар без концерт куеп үстек бит. Баян уйныйлар иде, һәрбер гаиләдә гармунда уйнаучылар бар. Кунаклар килсә балалардан җырлаталар иде бит инде, шигырьләр сөйләтәләр иде. Бездә дә шундый хәл була торган иде. Мич артыннан чыгып. Әйе, шу мич тора стена белән мич арасында шаршау, шул шаршаудан чыгып концертны башлыйбыз бит инде. Шулай итеп концерт куя торган идек. Ансында әйтергә кирәктер, мин бик ояла идем шул чакта. Минем бер дә шулай җырласым да килми торган иде, шигырь дә сөйлисе килми иде. Әмма ләкин үзебез генә кызлар, малайлар җыелган вакытта, туган көннәрдә без менә шулай концерт куешып уйный торган идек инде. Шунлыктандыр да бәлки. Аннан соң без мәктәптә, класста да аз бала укуу сәбәпле безне һәрбер мероприятиягә, һәрбер чарага ала торган иделәр. Теләсәң теләмәсәң дә концертны алып барга да туры килә иде, җырларга да, биергә дә туры килә иде безгә. Шулай еллар үтә мәхәббәт белән яшәгәнбез инде сәхнәгә. Әлбәттә, ул минем балачак хыялым иде, ләкин мин авыл баласы бит, шунлыктан гына ничекте инде ул Илеш районының бер бәләкәй генә торучы авылында үскән Дамира артист булып китә ала дигән әйбер ул чын барлыкта була торган хәл кебек түгел иде миңа калса. Шуңа күрә мин инде үзем башта беренче классларда укытучы булырмын инде дип уйлыйдым инде, авылда калырмын дип уйлыйдым. Шуннан соң районда бии башлагач, анда концертларга чакыра иделәр, анда җырлап биеп йөргәч инде ничектер шулай да Уфага, башкалага якынайдык бит инде һәм шунда минем абыем да укып чыкты сәнгать институтында, ике туган апам укып чыкты сәнгать институтында. Менә шулар минем ничектер мине якынайттыдыр сәнгать дөньясына. Мин аларга кунакка бара торган идем. Шуннан анда бит инде артистлыкка, актерлык факультетында, отделениесында укыган студентлар белән күрешә идем, театрга йөри башладым. Шул бигрәк тә якынайтты, әмма дә ләкин барыбер тормышка ниндидер нинди күз белән, караш белән карау, ниндидер бер әтиләр әйтү буенча да бит инде, абыйлар әйтү буенча да шулай ук артистларның тормышын күреп тә мин үзем өчен инженер һөнәрен сайларга булдым. Инженер. Безнең Уфадагы Башкорт дәүләт университетының читтән торып, гомум инженерлык факультетына укырга кирдем. Шул
укыдым, әмма ләкин сессиялар вакытында бер дә сәнгать институты янынан үткәндә керми калмый торган идем. Кирип, аларның расписаниеларын карыйм. Монда укысам, мин җырлап, бип кенә укыр идем дип уйлыйм инде. Шуннан соң, менә шушы тарту бик тә көчле булгандыр. Университетның 6-нчы курсында мин 1-нче курска сәнгать институтына укырга кирдем, театр бүлегенә. Син беренче укуыңны укып бетердем дигәндә укырга киргән. Әйе, 6-нчы курс, анда безнең диплом яза торган курс иде инде ул, күбрәк. Шулай да сессиялар бар иде, экзаменнар бар иде. Сессия вакытында бик кызык була торган иде инде. Монда килеп теге гуманитар предметларның экзаменнарын бирәм, тиз генә йөгереп университетка барып, икенче предметларны биреп килеп, шулай бер ара икесен бергә алып барырга туры килде бер юлы. Демәк, Дамира Сәйтованың бүгенге көндә 2 дипломы бар. Дамира Әйе. Сәйтова артист булып китмәсә, җырчы булып китмәсә, ул мөгаен бик яхшы инженер чыгыр иде әле. Белмим. Бик кызык бит бу, Дамира. Яңгышмасам, син татар кызы конкурсларында да катнашып йөргәнсең, шулаймы? Әйе, 98-нче елны булды. Шулай ук ансыда бик ничектер уйламаганнан гына кирип киттем инде анда да. Чөнки Уфага килдем, сессия вакыты бара. Шуннан мине Идрис Калимуллин үзенең Сәяр эстрада театрына чакырып алды. Әйдәле гастрольләр бар, безнең белән йөрисең килмиме дигән шундыйрак тәкъдим ясады бит. Шуннан мин ризалаштым. Аннан соң ул гастрольләр безнең Илеш районына иде, шуңа күрә миңа авырлыгы юк иде моның. Шул вакытта безнең Уфада Наурыз гүзәле 98 шушы татар кызларының шибәрлек конкурсы дип әйтәбез миндә аны бит. Гүзәллек конкурсына әзерлек бара иде. Безнең белән бергә эшләгән Марсовых Софиуллин аларга бию куя иде. Миңа әйтә Дамира сеңлем, менә кызларга бию куям. Мин биеп тә йөрим бит инде. Әле ул вакытта мин Яйгыр халык биюләре ансамблендә дә бии торган идем. Шушы биюләрне куюда миңа ярдәм итә алмассыңмы дигән сорау белән мөрәҗәгать итте дә инде. Мин әйтәм, әйдә, Марсовый барам, кызларга күрсәтәм. Ул инде теге движениялар күрсәтә, мин алар кызларга моны күрсәтеп, өйрәтеп алам инде. Шулай эшлибез. Шуннан соң уйлыйм да, нигә кызлар менә гүзәллек конкурсында катнаша, нигә мин катнашмыйм дип уйлыйм үземчә. Мин дә катнашасым килә дим бит инде. Шулай итеп үзем сизмәстән кирдем дә киттем шул конкурска. Һәм шул конкурста үзем кирип киттем дә, шунда Аллага шөкер гран-при яуладым. Ис китмәле, алай икән. Ничектер бер мөгъҗиза булды инде ул үзенә күрә. Чыннан да бу бит Ходай Тәгалә кушу димичә мөмкин дә түгел. Бу үзең уйламагансың бит син башта. Менә шуннан да үзе шулай алып кирип китте язмыш. Һәм шул миңа бер этәргеч тә булгандыр. Шушы сәнгать дөньясына кирип китәргә, чөнки мин шунда үзебезнең ул вакытта Нур театрында директор булып эшләгән Урал Рахматулла улын күрдем. Ул миңа нигә син театрга килмисең? Әйдә театр бүлегендә укы. Менә быел безнең группа җыелачак, Нур театрына махсус группа җыячакбыз дигән тәкъдимнәр әйтте. Алар барысы да миңа кирип барган инде. Һәм шуңа күрә җәй көне мин инде чынлап та имтиханнарга әзерләнеп, параллель рәвештә шулай ук менә шулай театр дөньясына кирип киттем. Дамира, ничәнче елдан син Нур театрында эшләп йөрисең? 99-дан официальдер ул. 98-дә мин эшлидем инде. Ул вакытта ул безнең вспомогательный ничектер курслар бар иде. Шунда булганмындыр инде. 99-да кирип эшли башладым. Аның да урында инде укыдым, яңадан 5 ел бит инде. Бер яңадан укып чыккансың. Яңадан 5 ел укып чыктым. Аңлашылды. Менә 98-99 елдан эшлим дисең. Шушы еллар эчендә бик күп рольләр башкарылгандыр бит. Башкарылды инде, Аллага шөкер. Бик күп рольләр дә булды, бик күп концертларда катнашырга туры килде. Үземнең махсус концертымны да эшләдек, Аллага шөкер, шушы театр сәхнәсендә. Аннан соң ул дәвергә минем әле 6 ел бала белән утырган елларымда керә, 3 ел бит инде. Менә ул елларда мин әни ролен башкардым. Шуңа күрә театрда эшләмәдем дип атала бит инде ул вакытлар. Дамира, менә ул инде сез өйрәнгән сорау. Сез ул сорауны күп артистлар яратмаганын да беләм. Тик шулай да сиңа мин шул сорауны биреп карыйм әле үзем. Менә йөзеп кенә, рәхәт кенә итеп уйнаган ролеңне әйтә аласың, бармы шундый? Бар.
Әйтәсеңме соң? Әйтиммисең? Бар, әйтәләм чынлап та. Шушы рольне эшләгәндә минем белән нәрсәдер булды. Ничектер мин үзгәрдем, сәхнәгә карата үзгәрешем, үземнең эчемдә ниндидер бер үзгәреш булды. Ул Хай Вахитның Туй алдыннан дигән спектакль өстендә эшләгәндә беренче тапкыр без менә баш режиссерыбыз Байрас Надымович белән эшләдек унда. Шул вакытта мин ниндидер һәр вакытта да үземдә тойган, сизгән курку хисен үземнән атып бәрә алдым. Барыбер менә нидер роль эшләгәндә куркасың, килеп чыгыр микән, дөрес барам микән, дөрес эшлим микән, бәлки болай эшләргә, төрлечә уйлыйсың бит инде бит эшләгән роль өстендә эшләгәндә. Һәм ниндидер һәр вакыт курку һәм икеләнү була торган иде. Ә менә бу рольне эшләгәндә менә шушы хисләрдән ничектер арындым. Һәм йөзеп эшләдек дип әйтсәм дә, мин ялгышмам. Әлегә булса да шушы Туй алдыннан спектаклендә рәхәт. Чөнки һәр вакытта да миңа шундый итәгатьле генә, матур гына, акыллы гына кызлар ролен бирәләр иде. Бунда бит инде йолдыз роле, ул шундый кыз, әйбет, ул лидер, ул беркемнән дә куркып тормый, менә гомергә дә тормышымда шушы хәлләрне кыланмаган әйберләрне мин монда сәхнәдә кыланам. Йолдыз ролен бит аны караңгы дип әйтеп булмый, ләкин ул шул тиклем шук, шул тиклем шоя, беркемнән дә куркып тормый ул. Менә шундый. Әйтәсе сүзен әйтә, уйлаганын әйтә. Без күп вакытта уйласак та бит инде менә авызны йомып куя торган гадәтебез бар. Аның йомылып тормый, барсын да әйтә. Ничек уйлый, теләгәнен эшли алмаса да тырыша, менә шундый сыйфатларга ия булган образ. Шуңа күрә бәлки миңа кызык булгандыр. Дамира, син әйтеп үттең бит инде 2 тапкыр эчәр ел әни булып, әни ролен башкарып, декретта ял иттем дисең. Менә син күптән түгел генә чыккан Ойгөлиле спектаклендә әни ролен, Зөлхәбирә ролен уйнадың. Үзең әни кеше буларак бу роль сиңа ничек бирелде? Нинди авырлыклар тудырды? Мин инде Зөлхәбирәне үзем Дамира әни белән чагыштырасым бер дә килми. Чөнки беренчедән алар икесе ике төрле кеше. Шуңа күрә инде әлбәттә мин әгәр дә шушы Зөлхәбирә урынында булсам нишләр идем дигән сорау һәр вакыт куела бит инде. Ничек дип әйтим? Әни кеше һәр вакытта әни булып кала. Һәр вакытта баласы аның өчен булса, ул баласы өчен гомерен бирергә әзер кеше, җанын бирергә әзер кеше бит инде бит ана. Шуңа күрә менә шул иң югары аналык хисе ул Зөлхәбирәдә дә бар. Әлбәттә, юкка гына кайтмаган бит, шундый кыенлыклар күреп кайткан, ул баласын күрергә, баласын үзе белән алып китәргә, үзенең тормышында аның булуын теләгәнгә күрә. Шуңа күрә мин Дамира әни белән Зөлхәбирә әнине бергә куя алмыйм. Без ике дөньяда яшибез. Шуңа күрә, әмма ләкин бары тик әнә шул бөек ана хисе булуын гына әйтер идем. Аңладым. Алай булгач, менә син укын өстендә уенда да әни ролен, анда үги әни ролен башкарасың. Менә ничек уйлыйсың? Син менә Зөлхәбирә белән үги ана роле анда кем әлсин? Кем исемләре ул синең? Гөлсем. Гөлсемне аларны менә ничектер чагыштыра алыр идеңме? Юк, шулай ук чагыштыра алмас идем. Шулай ук алар төрле заманда яшәгән, төрле психологияле хатыннар. Зөлхәбирә белән Гөлсем арасын караганда бит бер-берсендә әлбәттә шул ук ана хисен әйтер идем мин. Гөлсемнең үз кызына булган мәхәббәте ниләр генә эшләргә мәҗбүр итмәй бит. Ул бит үз баласы өчен тырыша, үзе өчен тырыша. Зөлхәбирәнең икенчерәк аның миссиясе икенчерәк, психологиясе икенчерәк. Ул күпне күргән, күп пленда булган фашистлар белән күрешкән кеше, ерак үлем белән очрашып кире буй тормышка кайткан кеше бит инде ул Зөлхәбирә. Шуңа күрә ул икенче кеше. Гөлсем ул байлыкта яшәгән, рәхәт тормышта яшәгән хатын. Шуңа күрә аларны мин шулай ук бер-берсенә якын куймас идем. Икесе ике юлдан барган хатыннар дип әйтер идем. Онсы шулай, тик менә аналык хисе. Син әйтәсең, Гөлсем дә үз баласына була тырыша дисең. Һәм Зөлхәбирә дә ничә еллардан соң үз баласы янына кайта бит инде.
шул яклап булса да, алар бәлки менә ана роле, ана образы. Әлбәттә, ана образы, нинди генә ана булса да, ул ана булып кала баласына. Һәрвакыт баласы әйтүемчә якын, җанын бирергә әзер була. Шуңа күрә бары тик безнең барлык аналарны да шушы бөек ана хисе генә, балага булган ана хисе генә берләштерәдер. Һәр хатын-кызның үз язмышы, үз юлы, бу тормышка булган карашы. Шулай. Бер карасаң, театрда син әни ролен күп кенә башкарасың икән. Үзем дә шуңа аптырап торам. Менә без тилеләрдә кем булып уйныйсың соң син? Кем ролен башкарасың? Анда да әни түгелме син? Анда әни түгел. Анда мин әле кияүгә чыкмаган яшь кенә бер кыз. Яшь дип әйтим әле. Ярый, яшь булсын да инде. Яшь әле ул кияүгә чыкмаган яшь була инде. Шулай инде, әлбәттә. Аңлашылды. Ярый, Дамира, беләсеңме, менә Казанга да син белән еш кына барабыз бит инде. Күп Камал театрында синең чыгышларың тыңларга туры килде, кемнәрдер котларга барганда. Мин тамашачылар арасында тыңлап утырам бит инде. Гадәттә тамашачылар арасында тыңлаганда, анда Камалның зур яшьтәге артистлары да, бу кем, моның тавышы бик көчле бит, бик моңлы бит дип, менә шушы гомере буе сәхнәдә уйнап эшләп йөргән артистлар синең тавышыңны бик югары бәяләйләр. Син артист, менә җырчы буларак үзең белән канәгатьсеңме? Бик авыр сорау булды бу. Әлбәттә, шундый зур артистларыбыз миңа шундый зур бәя бирә икән, бу бик тә куанычлы минем өчен. Күңелдән генә, эчтән генә рәхәтлек тоеп торасың, андый вакытта, әлбәттә, алар үзләре дә килеп миңа шулай шушы фикерләрен җиткерделәр, котландылар. Бик Галискар Камал театрында гастрольләр вакытында да, менә шушындый котлауларга баргачлар да. Әлбәттә, ничек күңелгә рәхәт. Моны ишетү, үзең өчен ниндидер канәгатьлек аласың. Җырчы буларак мин үзем белән канәгатьме дигән сорауга юктыр, канәгать түгелдер дип әйтәсем килә, чөнки шулай килеп чыкты тормышта, мин театр сәнгате белән җыр сәнгатен бергә алып барырга тырыштым. Ул теге ике куянның койрыгын бер юлы тоту кебегрәк булып чыга инде, бит шуңа күрә һәрберсенә дә үзеңне бүлдерергә кирәк. Алар һәрберсе, менә бәләкәй бала кебек, һәрберсенә син бар тәнеңне, җаныңны, бар көчеңне биреп эшләгән вакытта гына 100% канәгатьлек аласыңдыр дип уйлыйм. Шуңа күрә, әгәр дә инде мин җыр сәнгатеннән генә барсам, әлбәттә, булай гына эшләмәгән булыр идем дип әйтәсем килә, үземә шулай дип ышандырам инде. Күбрәк тырышкан булыр идем, күбрәк җырлар иҗат иткән булыр идем, күбрәк бәлки вакытымны ул якка биргән булыр идем бит. Шул вакытта бәлки канәгать тә булган булыр идем. Шулай үзем өчен шундый юл сайлап алганмын бит инде. Шуңа күрә канәгать түгелмен, дип утырмыйм инде. Аллага шөкер, җыр сәнгатендә дә мине беләләр, яраталар. Үз тамашачым бар. Алар миңа һәр вакыт рәхмәтле, шуның өчен мин аларга рәхмәтле. Театр сәнгатендә дә менә әкренләп шушлай барабыз. Әлбәттә, миннән күп сорыйлар, бәлки берәр кайчан син берсен генә сайларсың дип. Әле андый нәтиҗәгә килеп җиткәнем юк. Менә шулай әлегә канәгать. Ярый, бик яхшы. Синең театрдагы рольләреңдә бик җырлы рольләр бит инде. Күпчелек син җырлый торган рольләрдәсең. Мин үземчә аны бик яратып та бетермим. Чөнки шушы образ тудырып, ниндидер бер образда булган Дамира җырлый башлагач, мин куркам тамашачы, Дамираны тартып ала шул образ эченнән үзенә. Шуңа күрә Сәйтовны чыгармасын өчен мин үземнең образларымның җырламаганын яратам да. Бик кызык фикер. Мин уйлаган да. Чөнки Дамира җырлый башлагач, алар бит мине шул эстрададагы Дамира Сәйтованы күрә кебек миңа калса, әз гына алып чыгып китә кебек үзе өчен. Шуңа күрә җырламаса да бик канәгать. Җырласа да ярый. Җырлаганда мин әлбәттә театрда эстрададагы җырлаган кебек җырларга тырышмыйм. Ул бит образның җырлавы һәр вакытта да шушы булган ситуациядән чыгып җырлый. Әлбәттә, һәм ул махсус шушы образның карашы җырда чагыла. Шуңа күрә шул образдан чыгыбрак җырларга тырышам инде. Дамира булып түгел. Аңлашылды. Менә синең әле шушы көннәрнең клипларын карап утырдым, интервьюга әзерләнгәндә, аралашуга әзерләнгәндә. Бик күп исемә төште. Теге Даладан, Каладан дип бер җырыгыз, ирең белән бер яңгышмасам беренче клибыгыз, беренче. Иң популярлык яулаган иң беренче җырың бай ул син яңгышмасам. Таныштырган тамашачы белән. Әлеге көндә нинди яңа җырларың бармы? Хәзер генә тамашачыларга әйтеп, менә алар YouTube-ка кайдадыр кирип, синең шушы җырыңны карый,
тыңлый алыр өчен? Бар, әлбәттә. Әле эшләнеп кенә, менә эшләнергә әзерләнгән генә җырларыбыз да бар, Аллага шөкер, клипка әзерләнгән дип әйтәсем килә. Инде минем репертуарда җырлар күбрәк матур тормыш, матур мәхәббәткә, туган якка, әниләргә багышланган күбрәк җырлар булды бит репертуарымда. Инде хәзер ничектер шушы җырлар арасыннан яңа җырларымда азрак драматизм кертергә уйлаган шундыйрак җырларым бар. Син драматизм дисең икән, әллә мин әйтәм, бу рок элементлары дип әйтмәс микән дип аптырап утырам. Рок җырласам, мине тамашачым аңламас. Шаяртам әлбәттә. Бәлки аңлар да аны аңлата белсәң. Аңлата белеп буламы соң әле аны рокны хәзер инде. Нәрсә дип әйтәсем килә. Алла бирсә булыр, менә әле шушындыйрак соңгы җырларым лирик, драматик яктанрак, ачылганрак җырлар булыр, Алла бирсә. Инде иң соңгы тапкыр төшергән клипыбыз Казанда төштек, исемдә дип атала. Аны менә сез әйтмешли шушы интернет челтәрләрендә табып була торгандыр. Табып була. Мин карыйм, тыңлыйм, бик моңлы җыр. Шуннан соң мин синең беләсең инде җырыңны яратып тыңлыйм һәм карыйм. Туган якка кайтканда дип атала burası. Бик кызык кына, җылы гына клип. Үзүгүн дә күрсәтеп үтербез әле сезгә. Туган якка кайтканда дип аталган бу җырыбызның авторы Урал Султанов. Шушы көннәрдә генә без аның концертында булдык, Казанда узды, гөрләп узды. Казан тамашачысына бер яңалык та булгандыр дип уйлыйм бу концерт. Шуңа зур рәхмәт аңа. Сер итеп кенә дә әйтергә була, бу җыры Урал Султановның беренче җыры иде һәм ул иң беренче җырын миңа шушылай тәкъдим итте һәм без беренче клибын аның төшердек. Мин аңа бик рәхмәтлемен. Ул да миңа шулайдыр дип ышанам. Иң беренче Бу ышаныч бит. Аннан соң нинди генә зур артистларыбыз җырламады аның җырларын, җырламады дип әйтү дөрес түгелдер, җырлый бүгенге көндә гөрләп бара. Һәм халык бик нык ярата, аның җырлары искиткеч матур. Дамира, менә ничектер төгәлләп сөйләшүебезне, әңгәмәбезне төгәлләбрәк бер сорау бирәсем килә сиңа. Бүгенге көндә Дамира Сәитова кеше буларак үзенең тормышы, эше белән канәгать дия аласыңмы? Дия алам. Без сөйләгән юл, үзебез сөйләгән язмыш. Шуңа күрә мин инде беркайчан да зарланып утырырга яратмыйм. Аллага шөкер, нәрсәгә зарланырга соң? Саубыз, сәламәтбез, исәнбез, гаиләләребез бар, Аллага шөкер. Балаларыбыз бар, яраткан эшебез бар. Шуңа күрә ничек канәгать булмаска мөмкин? Ул мөмкин, ул канәгать булмаска да мөмкин, бит. Кайбысы бер теге аламаякларны гына күреп йөрсәң, канәгать булмыйсың. Шуңа күрә бүгенге тормышта әгәр дә син ул теге кырын якларын күрергә тырышасың икән, җитәрлек алар. Күрмәс кирәк, тырышырга иде. Матуррак якларын күрсәң, ямьлерәк яшәргә, рәхәтрәк якларын күрсәң, ямьлерәк, яратыбрак яшәсәң бу тормышта, рәхәтрәк. Аннан эштә бара, яшәүдә бара, күңелдә күтәренке. Тулайым, синең белән ризамын, шуннан да. Дамира, зур рәхмәт сиңа. Синең белән нык рәхәт, аралашуы, әңгәмәләшүе, җиңел, рәхәт кешесе инде син. Рәхмәт. Сиңа тик уңышлар телим. Эшеңдә дә, тормышыңда да, балаларыңны үзегез, хәләл җефтегез белән тигез матур итеп үстереп, тик уңышларга ирешергә язсын киләчәктә. Амин, шулай булсын. Рәхмәт. Çıkmay sandıra yaşlığım Yemli jeyler kümüş kışlar iske düşe yaşminim Tuğan yağım ak kaytkanda yuana minim küngel Kaytam məli kaytam anda yügürüp kaytam bugel Silimi ulda mini sağınğan Dulqanları biyip yürü jirğamınğa yabınğan Tuğan
Närini bağlar şağın sağından Aytam məli dim boyunda Akkış bulup qağınamda Tuğan yağıma qaytqanda Yuana minim küngel Qaytam məli qaytam onda Yürüp qaytam bugün Tuğan yağıma qaytqanda Yuana minim küngel Qaytam məli qaytam onda Yürüp qaytam bugün Tuğan yağıma qaytqanda